Әнкарада 13 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 5 апрель шимбә көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм иярчен аша Вот-Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Израиль Газида яңа җиристе һөҗүме башлатуын игълан итте. Коткару төркемнәре хәбәр итүенчә, хәрби һөҗүмнәр нәтиҗәсендә Фәләстин җирләрендә күп санда кешенең гомере өзелде. Шул вакытта Израиль Ливан һәм Сүриягә карата һөҗүмнәрен дә көчәйтте. Көньяк Ливанда оештырылган һөҗүмдә бер Хамас командиры үтерелде. Израиль саклану министры Исраиль Кас белдергәнчә, Израиль Гази эшендәге хәрби көчен арттырачак. Бу исә террорчы аскырманы юк итү һәм төбәкне чистарту максаты белән эшләнә. Шимбә көнне АКШта ил башы Дональд Трамп һәм Илон Маскка каршы якынча 200 төркем оештырган 1300дән артык протест чарасы көтелә. Бу протестлар яңа Трамп идарәсе вакытындагы иң зур бер көнлек протест хәрәкәте булачак. Кулларыңны ал исемле Трампка каршы протест чарасы Зерт-Акт һәм Мовен кебек төркемнәр тарафыннан оештырыла. Чара Трампның хөкүмәтне, икътисадны һәм хокукларны дошманча үз кулына алуы дәгъвасына каршы чыга. Маск исә бу барышта Трамп идарәсе белән хезмәттәш итеп кабул ителә. Төп шикаятьләр арасында Трампның тамгахана салымнарының биржаның җимерелүенә китүе, УСАД кыскартулары, Маскның Deutsche структурасы аша дәүләттә эштән чыгарулар һәм мөхаҗирләргә каршы булуы, экологик һәм демократик яктан зыян китерүче сәясәтләр бар. Вашингтонның Кытай товарларына югары салымнар салуыннан соң Кытай 10 апрельдән башлап АКШта җитештерелгән барлык товарларга 34% күләмендә тамгахана салымы кертәчәген игълан итте. Кытай үз хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклау өчен каршы чаралар күрәчәгенә басым ясады. Пекин сәүдә министрлыгы чирек очрый торган 7 элементка шул исәптән кулланучылар электроникасында кулланыла торган гадолини һәм итри өчен экспорт контрольләре кертте. Министрлык Кытайның тарифлар аркасында Бөтендөнья сәүдә оешмасында дәгъва ачачагын да белдерде. Украина лидеры Владимир Зеленский белдергәнчә, Русияның баллистик ракета һөҗүмендә Кривый Рог шәһәрендә 14 кеше, шул исәптән 6 бала һәлак булган. Шул вакытта Зеленскийның туган җире булган шәһәрдәге рәсми затлар әйтүенчә, ракета Тыныч халык торак пунктлары төбәгендәге балалар паркына якын җирдә төшкән. Губернатор бу һөҗүмдә 50 кешенең яралануын, һәлак булучылар санының даими артуын белдерә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШта федераль судья Трамп җитәкчелегенең төрек студенты Рөмәйсә Өстөрекнең мәхкәмә эшен кире кагу яки Луизиана штатына күчерү керешүен кире какты һәм дәгъваны Вермонтка күчерү карары кабул итте. АКШ федераль судьясы Денис Кеспер шулай ук Өстөрекнең кулга алынуына ризасызлык белдергән гаризасын караганда, хөкүмәтнең аны АКШтан депортацияләүенә киртә куйган таләпне дә кабул итте. Транспорт тавышларының юл янында яшәүчеләрнең кан басымын күтәрә. Тикшерү нәтиҗәләре шуны күрсәтте. Англиядагы Лестер университеты тикшерүчеләре шау-шулы юл хәрәкәте белән гипертония куркынычы арасында бәйләнеш тапты. Тикшерүчеләр гипертония булмаган 40 яшьтән 69 яшькә кадәрге 240 меңнән артык кешенең мәгълүматларын анализладылар. Юл хәрәкәте гөрелтүсе янында яшәүчеләрнең кан басымы күтәрелү мөмкинлегенең югары булуы, ләкин шул ук вакытта бу куркынычның шау-шу күләме белән артуы ачыкланды. Лестер тирә-як мөхит сәламәтлеге һәм тотрыклык үзәгеннән Самуэль Яйсай әйтүенчә, 8 еллык күзәтүгә нигезләнгән тикшерү Англиядә озак вакытлы юл хәрәкәте шау-шуының кан басымы күтәрелүгә йогынтысын турыдан-туры тикшергән беренче тикшерү булган.
Бөтен дөньяда холера белән авыру һәм үлем очраклары саны 2023 ел белән чагыштырганда 2024 елда якынча 50% арткан. 2024 елда 810 мең кеше авырган һәм 5900 үлем очрагы теркәлгән. Бу хакта Женевадагы брифингта Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасының холерага каршы көрәш буенча төркем җитәкчесе Филипп Барбоза белдерде. Бу саннар киметелгән, чөнки рәсми хисап тулы түгел дип өстәде Барбоза. Ләкин бу саннарда ризык яки су ашаяга торган авыру холера өчен артык югары санала. Мондый авыру 21 гасырда булырга тиеш түгел дип белдерә Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы вәкиле. Төркиянең сериаллар тармагы 2024 елда 300дән артык продукция экспортлады һәм бу 500 миллион доллардан артык табыш китерде. Әлеге тармак 150дән артык илгә экспорт башкара. Санлы платформалар аша бу сан 200гә җитә. Түрек сериалларын Якын Көнчыгыш, Латин Америка илләре, Америка Кушма Штатлары, Австралия һәм Европада бик яратып карыйлар. Аларны дөньяда 1 миллиард кеше каравы фаразлана. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Ясалма акыл инновацияның яңа шырын башлый һәм шуның белән бер рәттән яңа проблемалар китереп чыгара. Google, Amazon һәм Microsoft кебек технология гигантлары һәр вакыт зур күләмдә энергия куллана. Хәзер ясалма акыл бу энергия куллану артуының төп этәргеч көченә үрелде. Ясалма интеллект һәм машина өйрәнүнең тиз үсеше белән энергиягә ихтыяҗ да артты. ChatGPT артында торучы модель сыман яңа ясалма акыл моделе һәр өйрәнүендә зур исәпләү көче сорала. Модель ни кадәр зур һәм катлаулы булса, шул кадәр күп энергия куллана. Бу тизлек белән ясалма интеллектның энергия куллануы энергетик кризиска китерә ала. Фаразларга караганда, ChatGPT-не бер тапкыр куллану гына да бөтен дөнья пәрәвезендә нәрсәдер эзләгәндә кулланылган энергиядән 20 тапкырга күбрәкне сарыф итә ала. Шул ук вакытта Халыкара энергетика агентлыгы мәгълүмат үзәкләре кулланучы энергиянең 2026 елга кадәр 2 тапкыр артачагын күзаллый. Бу әлеге мәгълүмат үзәкләренең Япония кадәр ил куллана торган электр энергиясе сарыф итүен аңлата. Энергиягә ихтыяҗ зур, яңа тотрыклы энергия чыганаклары булмаса, глобаль шелтәр тиз арада сыну нуктасына килеп җитә ала. Шуңа күрә технология гигантлары тотрыклы, шанычлы энергия чыганагын эзли. Ләкин бу энергия кайдан киләчәк? Күптән түгел Google компаниясының җитәкчесе Сундар Пичай ширкәтнең хәзер ясалма акылның артучы энергия ихтыяҗларын канәгатьләндерү өчен атом төш энергиясен караштыруларын әйтүе зур шау-шу куптарды. Бигрәк тә Google кече модуляр реакторлар яки СМРларны күз уңында тота. Булар асылында компакт атом төш реакторлары. Алар ширкәтнең мәгълүмат үзәкләреннән алып ясалма акыл операцияләре өчен кирәкле зур аскырмага кадәр һәр берсенә энергия бирә ала. СМРларны традицион атом станцияләренә караганда кичерәк һәм җайлашучанрак, аларны эшләп чыгару һәм билгеле урыннарга китерү җиңелрәк. Шулай итеп, ни өчен атом төш энергиясе? Атом энергиясе гадәттә куәт ягыннан тыгызрак, мәсәлән, 1 грамм уран 3 тонна күмер яисә 1,5 мичкә нефть чыгарган кадәр энергия җитештерә. Бу энергия ихтыяҗлары арткан ширкәтләр өчен бурылыш ноктасы. Googleның атом энергиясенә юнәлүе бары тик энергия ихтыяҗларын канәгатьләндерү белән генә бәйле түгел. Бу аларның 2030 елга кадәр һавага зарарлы калдыклар чыгаруны нольгә җиткерү максатларының бер өлеше. Googleның 2007 елдан бирле һавага углерод калдыклары чыгаруы түбән дәрәҗәдә булса да, ясалма акылның тиз үсеше ширкәтнең энергия куллануын берничә ел эчендә 2 тапкыр диярлек арттырды. 2023 елда Googleның һавага агулы газлар чыгаруы 2019 елга караганда 48%-ка артты. Шуңа күрә Сундар Пичай яңа чиста энергия чыганаклары булмаганда тотрыклылык максатларының тормышка ашмау мөмкинлеге мәсьәләсендә кисәтте. Тотруклылык эзләүче технология ширкәтләре өчен җил һәм кояш кебек яңартылучан энергия чыганаклары шактый еллар буе өстенлекле вариант иде. Ләкин алар һава торышына бәйле. Бу әлеге чыганакларның ышанычлылыгын киметә. Атом төш энергиясе исә киресенчә югары җитештерү мөмкинлеге белән тотруклы энергия тәэмин итә. Ләкин атом төш энергиясенә күчүнең тәнкыйтьчеләре дә бар. Microsoftның элеккеге җитәкчесе Билл Гейтс шикелле атом төш энергиясе яклылар моның Американың артучы энергия
ихтыяҗларын канәгатьләндерү һәм климат кризисына каршы глобаль көрәштә мөһим чараларның берсе икәнен әйтә. Ул, әгәр башка энергия чыганакларын тулыландыру өчен атом төш энергиясе булмаса, ил үзенең ихтыяҗларын канәгатьләндерә алмаячак ди. Шулай да атом төш энергиясенең тәнкыйтьчеләре бар. Кайберәүләр атом төш сәнәгатендә ачыклык җитмәвен алга сөрә һәм бу адымнарның кайберләренең чынлап та тотрыклы чишелешләр табудан бигрәк яшел аклау белән бәйле була алуын әйтә. Икенчеләре атом төш энергиясенең тирә-юнь мөхиткә чын тәэсире мәсьәләсендә икеләнүләрен белдерә. Атом төш энергиясе өчен уран чыгару һәм аны эшкәртү процессында казылма ягулык кирәкле һәм станцияләр эшли башлаганчы ук зур күләмдә углерод бүлеп чыгарыла. Бу борчылуларга карамастан атом төш энергиясенең файдасын кире кагып булмый һәм аны кулланырга әзерләнүче бары Google гына түгел. Microsoft һәм Amazon да аңа инвестиция ясый. Бу адымнар атом төш энергиясенә юнәлүнең вакытлыча тенденция генә булмавын күрсәтә. Ул технология сәнәгатендәге энергетик стратегиянең төп өлешенә әйләнә. Ышанычлы һәм тотрыклы энергетик шишелешләр өчен ярыш башланды һәм ул нәрсә генә булса да атом төшме, кояшмы яисә бөтенләй яңа ысулмы әлеге эзләнү технологиянең киләчәген формалаштырачак. Бүгенге бүлек шушының белән тамам. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуга кадәр энергияле һәм хәбәрдар булып калыгыз. Бу подкаст ТРТ World мәкаләсеннән адаптацияләнде. Кырык телдә дөнья хәбәрләре trtworld.com адресында. Мең еллыкның беренче ширеге. Дональд Трамп җитәкчелегендәге яңа Америка хакимиятенең туфрак минералларына бай Гренландияны Даниядан сатып алырга теләве бу ил өчен эслек мәйданын киңәйтү җәһәтеннән яңа ысул түгел. Якынча 250 еллык бәйсез дәүләт тарихына ия булган Америка Кушма Штатлары вакытлар узу белән сугышлар белән бер рәттән сатып алу ысулы белән дә үз җирләрен бүгенге хәленә җиткерде. АКШның бәйсезлек алган вакыттагы җирләре Атлантик океан яр буенда хәзерге өслек мәйданының бик кечкенә өлешен тәшкил итә иде. Кыйтканың көнбатышы һәм көньягындагы 2 миллион квадрат километрдан зуррак җирләр исә Франция һәм Мексиканыкы иде. Америка җитәкчелеге бәйсезлек алып бары тик 27 ел узгач, 1803 елда Наполеон Бонапарт җитәкчелегендәге Франциядән Төньяк Америка кыйткасындагы җирләрен 15 миллион долларга сатып алды. Сатып алынган мәйдан хәзерге вакытта Америка Кушма Штатларының 15 штатын тәшкил итә. Америка Кушма Штатлары 1848 елда Мексика белән сугыштан соң имзаланган тынычлык килешүе белән бүгенге Калифорния, Невада, Аризона һәм Нью-Мексико штатларын тәшкил иткән җирләрне 15 миллион долларга Мексикадан сатып алды. Урыны ягыннан иң күп игътибарга лаек сатып алу 1867 елда Алясканы Рус патшалыгыннан 7 миллион 200 мең долларга сатып алу иде. Соңгы тапкыр 1917 елның 31 мартында Дания контроле астында булган Кариб диңгезендәге Виргин утрауларын 25 миллион долларга үз җирләренә кушкан Америка җитәкчелеге Дональд Трампның икенче илбашы чорында исә соңгы 200 елда кулланган сатып алу белән киңәю ысулын тагын бер тапкыр кулланырга җыена кебек. Бу юлы максатында Атлантик океанның төньяк өлешен контрольдә тоткан һәм сирәк очрый торган туфрак элементларына бай Гренландия утравы бар. Данияда утрауның җирле халкы да Вашингтонның бу таләбенә уңай карамый.
Иранда шах режимы җимерелгәннән соң Франциядә сөргендә булган Аятулла Хомейни үз иленә кайтты. Аның 1979 елның 1 апрелендә ясаган белдерүенең тәэсире 20 һәм 21 гасырда тирән эз калдырды. Хомейни хакимияткә килгәч, бергә инкыйлаб башкарган либераль, сулчы һәм җумһуриятчы төркемнәр белән бергә кыска вакыт эшләгәннән соң 1 апрельдә Иран хәзер ислам җумһурияте булды дип игълан итте. Бу белдерү белән илнең башка төркемнәренең кеше хукуклары һәм ирекләренә нигезләнгән демократик, заманча һәм либераль җумһурият максаты да юкка чыгарылды. Мең еллыкның беренче чирегендә Төркиянең энергия иминлеге җәһәтеннән бик мөһим вакыйга булды. 2018 елның 3 апрелендә Төркиянең беренче атом электр станциясе Аккыйга Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган һәм Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин катнашында тантаналы рәвештә нигез салынды. 25 миллиард долларга төшәчәк атом электр станциясының 4 реакторының 2025 елдан башлап 2028 ел азагына кадәр тулысынча эшли башлавы һәм Төркиянең электр ихтыяҗының 10%-ын канәгатьләндерүе максат итеп куела. Нидерланд 2002 елның 1 апрелендә кабул иткән карар белән 12 яшьтән узган кешеләргә эвтаназия хокукы биргән дөньядагы беренче ил булды. Үз ихтыяры буларак гомерне өзү кануны исемле эвтаназия кануны илдә дә медицина дөньясында да кискен бәхәсләр уятты. Нидерландтагы консерватив төркемнәр эвтаназияның барлык илаһи диннәр, шул исәптән христиан динендә дә тыелуын алга сөреп, бу карарны гамәлдән чыгарырга чакырдылар. Ләкин Нидерландтан соң Бельгиядә охшаш тәртипкә салуны канунлаштырып гамәлгә кертте. Төрек поп музыкасының танылган композиторы, җырлар авторы һәм җырчы Каяхан 2015 елның 3 апрелендә 66 яшендә Истанбулда вафат булды. Төрек эстрадасының иң танылган шәхесләреннән берсе булган Нилүфәргә биргән җырлары белән танылган Каяханның Төннәр, Кара көннәр һәм Кар бөртекләре исемле әсәрләре классиклар арасында үз урынын алды. Мең еллыкның беренче чиреге. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinla.com интернет сәхифәсе аша Вот-Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.